Күп шақырымнар узу, тауларга менү, урманнар кешүү булай караганда гына жеңил. Юл газабын бир кимдә кимете алмый, ул бар. Безне кабат-кабат шул ерак юлларга кузгатучы сез милләттәшләребез. Хәзер без Балтик буе Литваның баш каласы Вильнюста. Монда да безнең милләттәшләребез гореф-гадәтләрен саклап, матур иттереп гомер итә. Biz Gedimina тауында, хәзер аның кирмәненә таба атлыйбыз. Аның тарихы 13-нче гасырга карый. Тарихны актарсак, бу җирләрдә 13-нче гасырда князь Гедимин 3 замок төзетә. Өске, ягъни тау, түбәнге һәм кыек замок. Өске һәм түбәнгесенең бик аз өлеше генә безнең көннәргә кадәр сакланган. Кайчандыр аларның диварлары чакрымнарга сузылган, биеклеге 9-10 метр тәшкил иткән булган. Бу хакта бик күп сөйләргә мөмкин. Кыскасы, Вильнюс каласының төзелеше шушы замок тауыннан башланган. Бу шәһәр кунакларының иң яраткан урыны. Гедимин манарасы Литваның символы. Вильнюс гаҗәеп гүзәл кала. Әле алда без аның урамнарыннан узарбыз, бераз тарихын да барларбыз. Анда татар изе саклана бит. Бүген милләттәшләребез ничек яши, кайларда очраша, иң беренче шул хакта беләсе килде. Каршыбызда татарлар җыела торган 4 катлы бина. Монда аларның мәчетләре, ана телен укыту бүлмәсе, кыскасы бөтен уңайлыклары булган үзәк. Bütün Tatarlara selam söyleriz. Selamlar bizden, Litvanya Tatarlardan. Беләсезме, без иң беренче сезне Илсу дип аталган шушында иҗат итүче ансамбль белән таныштырырга булдык. Рәхим итегез. Bizim ansamblimizde Litvan Tatarlar var, Kırım'dan Tatarlar var, Kazan'dan da anne babaları geldiler. Litvan Tatarlar Tatar dilini unuttular. Balalarga jir aşa dilini öğretem. Bütün balalarga bereket dileybiz. Biz Литваның баш каласы Вильнюста. Сәяхәт өчен яхшы көнгә сөенеп, Илсу ансамбленең матур теләкләреннән канатланып, юлыбызга кузгалдык. Кабат 13-нче гасырга кайтып алыйк әле. Бийек князь Гедимин татар мырзаларын хезмәткә чакыра. 1397 елда Туктамыш хан һәм аның сарай, Ак-Урда һәм Идел буе Болгары кешеләреннән торган атлы гаскәре шушында килеп төпләнә. Бу хакта да тагын күп кенә мәгълүматны без менә әлеге билем илендә хезмәт итүче милләттәшебездән белдек. Алдыбызда Вильнюс университеты. Вильнюс университетының филология һәм тарих факультетларында безнең милләттәшләребез дә эшли. Филология факультетын алсак, анда 1000-нән артык студент белем ала. Гомумән, әлеге университет бик популяр, аның бинасы да бик матур. Ул тарихы белән 16-нчы гасырга карый икән. Хәзер без 12 ихатаның берсендә басып торабыз. Гомумән, бу университетны Вильнюска килгән кунаклар бик ярата. Билгеле бездә шулар рәтендә дөрес бер аерма бар. Без нәкъ менә шушы югары уку йортында белем бирүче милләттәшебез белән очрашуда. Филология фәннәре докторы Галина Мишкинеина төрек теле һәм әдәбият укытучысы. Ул фәнни эшләр белән шөгыльләнә, Литва татарларының кулъязмаларын өйрәнә. Во-первых, это хамаилы, которые нужны были нашим татарам. Каждый день в них содержались молитвы. Это основные условия проведения намаза, а также советы, многочисленные советы, как себя вести в повседневной жизни. Также содержались в хамаилах и фольклорные тексты.
Бу эшемне шундый яратам ди Галина, ә менә әлеге хезмәткә нәрсә этәрде дигән сорауга бик гади җавап. Ну, во-первых, я сама литовская татарка, предки, которые пришли на эту территорию еще в XIV веке. Чувствую себя потомком, видела, как бабушка совершает намаз в течение, то есть 5 раз в день. Кызганыч, Литва татарлары 17 гасырда ана телләрен югалткан. Мин үзебезнең тарих, кулъязмаларыбыз хакында лекциялар укыйм. Төрле конференциялар уздырабыз. Башка илләрдән җыелган тарихчылар, филологлар белән аралашу бик мөһим ди Галина. На основании этого, допустим, мы и мои 2 магистрантки в 2005 году издали каталог арабско-алфавитных рукописей литовских татар, которые хранятся именно в книгохранилищах, в музеях, в библиотеках Литвы. Кулъязмаларны укыр өчен ул төрек, гарәп телен өйрәнгән. Белорус, поляк, рус, литов, алман, инглиз телләрен яхшы белә. А вообще о самых древних рукописях, в том числе самая древняя датируемая рукопись, хранится в Казанском университете в отделе редкой и рукописные книги. Это Казанский китаб, так называемый. И это было частью моей докторской диссертации, а потом на основании этой докторской диссертации была издана монография. Шын горурлык хисе чолганышында Вильнюс университетыннан чыктык. Ә Галина белән аерылмадык. Сәяхәтебезне бергәләп дәвам иттек. Хәзер без Литваның иң борынгы урыннарының берсе Тракай шәһәре яки Тракай ярым утрауы. Ул элеке Литваның икенче баш каласы дип тә аталган. Иң мөһиме, монда татар изе бар. Татар изе дип юкка гына әйтмибез. Беләсезме, менә хәтта Тракай шәһәрендә бүгенге көндә менә бу искиткеч матур урында урнашкан күлнең исеме Татар күле дип атала. Тракай җиренә эләгүгә безне гаҗәпләнү хисе ташламады. Табигате искиткеч, 200 күл чолганышында парк, замоклар белән бизәлгән утраулар. Бүгенге көндә монда татарлар яшәми диярлек. Ә менә алар салдырган йортлар шәһәр урамнарын бизи. Кыскасы, бу җирлекнең тарихы татарлардан башка искә алынмый да. Менә ул Литваның иң борынгы урыны, үзәге Тракай каласы. Беләсезме, менә бездән уң якта Тракай каласы кирмәне, аның тарихы 14-нче гасырга карый. Это первое оборонительное сооружение, которое начало строиться в XIV веке, строительство закончилось уже в начале XV века. С одной стороны у нас озеро Лука, там тоже, а с другой стороны у нас находится озеро Татарское, и одно и другое, конечно, связано с именем литовских татар, которые уже на момент закладки этого города, который стал на короткое время столицей, это 1321 год, во время правления великого князя Гедиминоса. Нәкъ менә князь Гедемин вакытында ук 14-нче гасыр башында Литвада зур булмаган татар гаскәре, сәүдәгәрләре булганы билгеле ди Галина. Первое упоминание в письменных источниках мы найдем уже в 1397 году. И, конечно, этот замок именно в этот момент и строится. И, естественно, так как уже великий князь Витаутас именно в конце XIV века приглашает татар из Золотой Орды как основную силу, как свою охрану, которая вместе с ним выходит на поле боя с крестоносцами. Уже в 1410 году участвует в битве под Грюнвальдом. Бүгенге татар нәселләре үз ата-бабаларының горур исемен 1410 елгы Грюнвальд бәрелеше каһарманнары исемлегеннән эзли. Шанлы көрәштә Туктамыш хан углы Җәләлетдиннең ярым айлы бунчугы Литва һәм рус элемнәренә, Арысландай җитезлеге һәм батырлыгы халык җырларына күчә. Татар уллары гомерлек Польша һәм Литва гражданнары исемен һәм ак яугир титулын яулый. Шулай ук алар утарлы да булалар.
Шуны да әйтеп китү урынлы булыр. 600 ел үткәннән соң Грюнвальд бәрелешендә катнашкан татарларга багышлап, бүгенге Польша хөкүмәте Гданск шәһәрендә ватанга хезмәтен югары бәяләп татар яугирләренә һәйкәл куйды. Ачу тантанасында Польша президенты Пан Комаровский үзе һәм Татарстан делегациясе катнашты. Инде кабат Литваның Тракай шәһәре замокларына күчик. Һәрбер ташында, агачында татар рухы сизелә. Беләсезме, бүгенге көндә дә безнең милләттәшләребез әлеге кирмәнне үзләренең игътибарыннан калдырмыйлар. Менә нәкъ шушы урында ел сайын Сабан туе уза икән. Хәзер без Тракай утрауында, аның иң зур кирмәнендә. Әлеге кирмәннең тарихы безнең милләттәшләребез белән дә бәйле. Әгәр дә тарихка күз салсак, менә нәкъ шушында ил башының сакчылары нәкъ менә безнең милләттәшләребез татарлар булган. Кулъязмалардан билгеле булганча, Тракайга татарлар 1397 елны килә. Татар яугирләре бөек князь янында замок сакчылары булалар. Алай гына да түгел, Идел арты, Кырым, Казан яклары белән төрле килешүләр төзүгә ярдәм итәләр. Тәрҗемәчеләр булалар. Беләсезме, әлеге кирмәндә безнең милләттәшләребезгә багышланган зур зал бар. Менә нәкъ шушы почмакта инде безнең татарларның яшәеше белән танышырга була. Әйе, татарлар Литвада 14-нче гасыр башыннан ук. Аларның күбесе Вильнюс, Вока елгасы буена, шулай ук Тракай, Немежес, Каунас кебек җирләргә урнашкан булган. Аннан соң 600 ел узган. Без исә тарихтагы саннарга, вакыйгаларга түгел, ә милләттәшләребезнең татар рухы, горурлыгы сакланганына гаҗәпләндек. Инде белгәнебезчә, Литва татарларының 600 елдан артык тарихы бар. Менә бу Немеша җирләре кайчандыр аларга бирелгән җирләр һәм монда 1684 елны нәкъ менә шушы урында мәчет салынган булган. Безнең милләттәшләребез гомер-гомергә дингә тугры булып яшәгәннәр, ислам диненә. Бүгенге көндә дә шулай. То, что мы остались сегодня и мы есть, это только благодаря вере в нашего Аллаха. Языка у нас нету языка. Мы не умеем, только молиться. Гасырлар агымы күп сынаулар биргән. 400 еллык тарихка ия мәчетләре янганнан соң урынын күчереп яңасын салганнар. Аннан соң да 100 ел вакыт узган. Ул да күп вакыйгалар шаһиты. В 1957 году, то есть в период советской власти, было принято решение снести эту мечеть. И наши мусульмане, наши татары оградили эту цепь живой цепью. Стали за руки, были люди, якубовские такие, которые ложились под гусеницы бульдозеров. Көчле рухлы ата-бабаларының мирасын саклап яши татарлар. Муллалар нәселеннән булулары белән горурланалар. Значит, дедушка был с Вильчинских, был малом. Потом, значит, уже стал его сын. Было у дедушки 7 детей, 5 сестер и 2 сына. Так вот, этот сын был Вильчинский Ибрагим, тоже стал малом. Ну и такое вот идет поколение. А мы уже внуки, правнуки. Ну, верим в это, ходим в мечеть. Здесь похоронены мои родители, дедушки, прадедушки. Ну так. А кем они были? Ну, мой отец был молном, и дед, и прадед, все они были молнами. И фамилия их на Вильчинские, все были Вильчинские. Каждую пятницу молились, и все. И было много людей, все мы умели молиться. Вот там на дороге около станции было слышно, как молятся. Так было красиво, идешь, молятся громко.
Ә мәчет иң бұрынғы зират уртасында, ул үзгә. Гомумән, Литвада 3 агач мәчет бар. Алар 40 татар, немежыз, Рәҗә авылында урнашкан. Ә инде иң яше 1933 елны ачылган һәм таштан салынган Аллаһ йорты Каунас шәһәрендә. Бүген сүзебез мәчетләр турында гына түгел. Менә әлеге зират иң бұрынгысы икән. Хочу вам показать границы первого кладбища, то есть Мизяра, как мы называем Мизяр. Вот видите, этот вот ров, это была первая граница. Зиратның ташларына язылган исемнәрне укып үткәннәргә кайтып хатирәләнеп йөрдек. Ә Таир әфәнде безгә җентекләп сөйләде. Шунсы гаҗәп, һәр ташта исемнәр 3 төрле. Гарәпчә инде аңлашыла татар кешесе, аннан кала рус, поляк, литов телләрендә язылган. Бу да тарих. Ә менә кенәзләр, генераллар каберлекләрен нәкъ менә безнең зиратта гына күреп була, ди Таир әфәнде. Татары, наши литовские татары, то есть мы за весь период, за 600 лет существования, небольшая группа, дали свыше 30 генералов. Тагын бер тарихи вакыйга дип әйтсәк тә була. Ул менә шушы зиярат белән бәйле. Беләсезме, Литвада каты бәрелешләр вакытында, бу 1944 елны Бөек Ватан сугышы елларында нәкъ менә шушы урында Катюша машиналары торган. Һәр таш, агач, чыкыр хакында сөйләде милләттәшләребез. Бик күп мәгълүматлар сакланган. Аларны җыеп, киләчәк буынга җиткерү безнең бурычыбыз ди алар. Надо посмотреть на свои корни, на свои истоки, уважать. В первую очередь это должны посмотреть на свою веру, иман, то, что у нас есть в сердце. И второй аспект, конечно, мы все татары, и мы все не должны забывать, что мы татары все. И мы должны гордиться. Немеждә гомер итүче татарлар белән танышуыбызны мәчеттән башладык. Литва татарларын саклап калган ислам диненә тугры милләттәшләребез өчен ул изге җир. У нас действительно очень богатая история, очень большая история, и мы должны по праву, мы очень хорошая нация, и мы должны продолжать себя так, что, конечно же, у нас, допустим, все только думают, если татар, то он хороший, преданный, никогда не обманет. Если он сказал, то он сдержал слово, да, он мусульманин. Монда яшәүче милләттәшләребез белән аралашкан сайын хөрмәтебез арта барды. Билгеле татар халкы кайда да бер, ачык йөзле, киң күңелле, кунакчыл. Пожалуйста, дорогие гости, это наше татарское национальное блюдо, называется кулдун. Кулдум. Кулга тотып ашала икән. Ничек итеп ашала? Аның башыннан тешлисең дә, шулпасын чыгарасың. Алар күрсәт диләр хәзер. Шулпасын чыгарасың. Ни өчен кул белән ашала? Чөнки менә аның бик кайнар булмаганын тоемлау өчен. Ул нәрсәдән әзерләнә? Сыер ите һәм инде камыр, ә менә нишкәлекләре хакында безгә Әзимә ханым үзе сөйләр. Сначала тесто. Тесто делается как на пельмени. Было не слишком крутое. Ну вот, и ставим в холодное место где-то на полчаса. Накрываем, конечно, полотенцем, чтобы оно было бы без корочки. Потом делаем фарш. Фарш берется мясо, говядина отборная. Потом добавляем соль, перец. Кто-то любит майоран. И лука много. Ну, научила мама, конечно, маму бабушка, мама ее, а моя бабушка. И так идет, да, с поколения в поколение. Я свою дочь обучаю, дочь своих детей будет обучать, моих внуков. И так идет, передается. Мы способны, татарские дети. Когда-то нам родители передали по наследству. Так что это все у нас пока держится. Милли ризыкны авыз иткән арада милләттәшләребезнең яшәеше хакында сөйләштек. Собираемся семьями и мы вместе. Байрамы, Курбан байрам, вот будет Ураза байрам отмечали там. Вот. Потом будет Ашура байрам, ну он может не столько уже там байрам как. Ну и часто так по пятницам иногда, вот после мечети общаемся в мечети. Ну и по праздникам, по пятницам, вот, люди собираются, вот, отмечают, молятся, отмечают праздники, общаются между собой. Инде өстәлгә Литва татарларының бөтен дөньяга танылган 100 җәймә бәлеше чыга. Аны пешерүчеләрне көчле уңган кешеләр диләр монда. Бөтен милләтләр дә бик яратып ашый икән.
Аны зур бәйрәмнәргә генә әзерлиләр. Исеме җисеменә туры килә, бик катлаулы. Менә инде ул без күптәннән сөйләгән 100 җәймә бәлеше. Беләсезме, ул сәгать ярым әзерләнә. Билгеле инде хуҗабикә аны без килүгә әзерләп куйган иде. Шуңа аны ничек әзерләгәннәре хакында сөйләп булса да аңлатуларын сорадык. Тесто, конечно, делается дрожжевое, ложим туда и дрожжи, все по норме. И соль, и сахар, и яички сбитые должны быть. Ну, потом уже сам процесс растяжки теста идет, смазывается маслом, медом. Долго это все? Да, долго. Долгий процесс. Мак туда, изюм. Мак, изюм. Да, мак должен вариться 40 минут, потом через машинку добавляется в мак мед. Менә аның эчендә шулай мәкләре, йөземнәре, беләсезме, бу бәйрәмнәргә генә әзерләнә торган бәлеш, ә инде тәменә килсәк, ул да шулай кул белән ашала. Бик тәмле. Татар авылында без нәкъ менә шушы бөтен дөньяга хуш исләрен таратып үскән алма вакытында килдек. Беләсезме, искиткеч тыныч, матур авыл бу. Ул Литвада бердән-бер үз исемен саклап, татарча исемен саклап калган авыл дисәк тә була. Бүгенге көндә 40 татар авылында 40 хуҗалык бар икән. Авылда бүгенге көндә 500-дән артык кеше яши, аларның 100-ын өчен татарлар тәшкил итә икән. История этой деревни насчитывает больше 600 лет. Первое поселение со времен Витаутаса с 1397 года или 96 -го. Гасырлар аша гореф-гадәтләрен саклап килгән милләттәшләребезне менә әлеге татар йорты җыя. Бөтен милли чаралар, уку, укыту эшләре, җыр-моңга мәхәббәт тәрбияләү шушында башлана, ди татар оешмасы җитәкчесе Фатима Буйновская. Здесь не так много осталось татар. Раньше, конечно, даже судя по старинным мизарам, которые окружают деревню, есть очень большие, самый большой мизар 2 гектара даже. 40 татар авылында 4 зират бар, үзәктәгесендә мәчет урнашкан. Әлеге мәчетнең үз тарихы. Нәкъ менә шушы урында 15-нче гасырда мәчет салынган. Бүгенге көндә дә нәкъ шушы урында мәчет шушы авылдагы милләттәшләребезнең рухын савыктырып тора бирә. اللهم رب هذه الدعوة التامة صلاة القائمة أتي محمدا وصيلة والفضيلة بعث مقام محمود الذي وعدته إنك لا. Когда вот основалась мечеть, больше чем 450 лет тому назад, и вот здесь вот похороненные военные, генералы, майоры, их семьи похоронены. Тут теперь не хоронят уже людей. Здесь похоронена могила есть мулов, которые здесь вот были мулами. Фатима ханым 40 татар авылында туып үскән. Бүгенге көндә дә шушында гомер итә. Аның сөйләве буенча, әлеге мәчет өчен җирне татарлар бүләк иткән. Без җирле, титуллы дворян оныклары ди ул. Минем бабам Яхия Шуцкий фабрикада эшләгән, тиреләр эшкәрткән, затлы туннар теккән. Аның 6 баласы булган. 40 татар авылы мәчетен юан юка агачлары әйләндереп алган. Аларга инде 300 еллап бар дип дәвам итте Фатима ханым. Ә менә авыл исеменә килсәк. Еще существуют легенды про 40 татар. И почему называется кырк-татар? Кырк-татар. Это с тюркского 40 татар. Ну, потому что, значит, был отряд воинов, которые защищали, значит, земли великого князя литовского Витаутаса, побеждали, и он этому отряду, значит, поселил их в 40 татар и наградил их землей, титулом. Ну, а еще легенда говорит, что, значит, было, как в нашем законе, можно иметь, 4 жены, что вот один татарин женился, имел 4 жены, и каждая жена ему родила по 10 сыновей, богатырей. Ну и эти богатыри стали смелыми, отважными, но сражались на войне, защищали. И эти говорили, вот таких вот 40 богатырей, 40 татар побольше.
Халык телендә калган риваятлар бихисап, алар гасырлар аша күчеп саклана. Вот казанские татары, они большинство торговцы, промышленники, ну а крымские это вояки, это на лошадях, стрелы, лук у них. Они всегда жили в деревнях своих, значит, строили мечети, у них был годжа, значит, учил религии, имам, муаззин, и все это всегда держалось вокруг мечети. Әйе, Литва татарларын ислам дине саклап калган. Бүген дә ул аларны берләштереп татар итеп яшәтә. Бу үзгәрешсез. Рәхмәт сиңа, халкым.